Исәнмесез, дуслар. Сез дә минем кебек ай узганын сизми каласызмы ул? Кичә генә башланган иде, инде менә 10нчы санлы ай, соңгы көннәрен саный. 10 димәктән лаеклы хиттагы 10 җырның да бүген саубуллашу көне. Кайсы җыр җиңүче булып мәйдан каналы киңлекләренә китәр? Сөйләшеп, серләшеп, тапшыру ахырына ансын да ачыкларбыз. Сезнең белән бүген мин, Илгиз Шәкуров. Бүген без хит-парадта катнашучы җырчылардан беренче гонорарларын кайчан алулары, аны нәрсәгә тотулары белән кызыксынды. Гөлдәния Хәйруллина беренче гонорары хакында шундый да рәхәтләнеп искә алды. Беренче гонорарын мәктәп чоры белән бәйләде ул. Колхоз кырына печән пакуса әйләндерергә йөргән өчендә, яфрак миннеге җыйган өчендә, шөгендер басуы эшкәрткән өчендә түләнә иде ди Гөлдәния ханым. 8нче сыйныфны тәмамлагач, ул әле балалар бакчасында кече тәрбияче булып та эшли. Казан моторлар төзү заводында эшләп алган ял акчасына алтын йөзек ала яшь Гөлдәния. Ул вакытта алтын эшләнмәләргә кытлык иде дип искә төшерә җырчы. Кешеләр иртәнге 4-тән торып, берсеннән алып, икенчесенә аларны арттырып сата иде. Икенче юлы сорыйсы булыр әле. Ул йөзек бүген дә сакланамы икән? Куям пайша гомернең узганына, эзләрем генә калалар юлларның тузанында, юлларның тузанында. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Сизелмичә үтеп китте тагын бер мәңге яшәп дөньяда, сөенеп узарга ясын Ходай биргән юллардан, тормыш дигән юллардан. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел Яман суйларны куып, ерак-кырак читтәрәк, хыялый уйлар эчендә типсен әле дим йөрәк, типсен әле дим йөрәк. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, һаман да яшь күңелем. Картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Нәркиз Зиннатуллин Түбән Каманың Ләззәт ансамбленә йөри. Күпчелек очракта ансамбль чыгышлары түләүсез була. Күңел хакы өчен иҗат итү, комилләшү мөмкинлеге булганга канатланып йөри алар.
Нәркиснең беренче гонорары шулай да ансамбль белән бәйле. Кама Аланы шәһәрендә Собан туенда җырлаган өчен 1000 сум ала солистлар. Ул чордан соң күп еллар узган. Әмма Нәркис Зиннәтуллин өчен бер нәрсә үзгәрешсез кала. Бар нәрсәне дә акча белән генә бәйләү ярамый. Вакыты бар икән, килеп бушлай да җырлап китә ул. Сезнең өчен хәзер җырлыйм кысканы. Хәзер җырлыйм кысканы. Сезнең белән сизелми дә гомерләрнең узганы. Өйнең башы түгәрәк килеп кунган күбәләк. Килеп кунган күбәләк. Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк бергәләп. Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк бергәләп. Кояш айга нурларын сибешәләр. Нурларын сибешәләр. Алар да бездән бәхетле көнгә бер күрешәләр. Алар да бездән бәхетле көнгә бер күрешәләр. Ак кышлар килгән безгә, китәрләр микән көзгә? Китәрләр микән көзгә? Ак кышларның мәхәббәтен без теләр идек сезгә. Ак кышларның мәхәббәтен без теләр идек сезгә. Кыска көй. Бала мишкин кыска көй. Берне аннан, берне моннан, берне тегеннән дә сый. Берне аннан, берне моннан, берне тегеннән дә сый. Сепаратор, сепаратор, сепаратор Казанны. Сепаратор Казанны. Туганнарым, дус ишләрем бар, кызда тазамы. Туганнарым, дус ишләрем бар, кызда тазамы. Аллайда безгә нужа, аллайда безгә нужа. Аллайда безгә нужа. Өстә кием ничек туза яшь, кымыр шулай юза. Өстә кием ничек туза яшь, кымыр шулай юза. Алия Мөбәрәкованың иҗат юлы әле башлана гына. Бу чорда һәр эшне, һәр тәҗрибәне, димәк, һәр гонорарны да беренче дип әйтергә була. Бердәм бергә җырына бирелгән тавышлар да аның иҗатына бәя ул. Бу СМСлар да аның өчен беренче. Уңышлар телибез һәм хит-парадта яңа җырларын көтәбез. Язмыш бирелгәндер, һәр кешегә Ходай кушканча. Алда тагын ниләр күрәчәген, белеп булмый аны үтмичә. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар,
birge yaşaganga bit rahat. Gurur bolup ötük ağırlıklar aşa, sınatma sen alğa digata. Günler uzup yıllar uzar, hatireler kalır көңілде. Өкінмескейді uzganlarga, куанырга haydi bulganга. Dünya meşakkati, bizning qozanışlar, birge yaşaganga bit rahat. Gurur bolup ötük ağırlıklar aşa, sınatma sen alğa digata. Dünya meşakkati, bizning qozanışlar, birge yaşaganga bit rahat. Gurur bolup ötük ağırlıklar aşa, sınatma sen alğa digata. Dünya meşakkati, bizning qozanışlar, birge yaşaganga bit rahat. Gurur bolup ötük ağırlıklar aşa, sınatma sen alğa digata. Гүлназ белән Илсур Шәрипҗановлар никах укытканнан соң туйга акча җыя башлый, мәҗлесләрдә эшләргә тотыналар. Гүлназ алып бара, җырлый, Илсур шулай ук җырлый, тавыш режиссеры буларак эшли. Беренче чорда гонорарлары 13 мең була. Тырыша торгач, 3 айда туй үткәрерлек акча туплый яшьләр. Ягез шушы мисалдан соң кайсыгыз әле һаман да җырчыларга бар да җиңел бирелә дип саный? Тырышлык кына һәр җырчыны, хәер, һәр һөнәр иясен дә биеклеккә күтәрә. Каян беләм икән сине, күрешкәнбез микән инде, очрашканбыз инде әллә, узган үткән бер гомердә. Җитмәс кебек җиде гомер, яратырга сине җирдә. Нигә көннәр атналарда, җиде генә, җитмәс кебек җиде гомер, яшәр өчен синең белән, бер туктамый кабатлыймын. Сине сөям, сине сөям. Якын кебек йөзең үзең, таныш кебек күптән миңа. Әллә үткән тормышларда гашыйк булганмын мин сиңа. Җитмәс кебек җиде гомер, яратырга сине җирдә. Нигә көннәр атналарда, җиде генә, җитмәс кебек җиде гомер, яшәр өчен синең белән, бер туктамый кабатлыймын. Сине сөям, сине сөям. Җитмәс кебек җиде гомер,
Yaratırga seni jirde Niye günler atnalarda Jidegine jidegine Jitmez gibi jideğine Yaşarışın senin bilen Bir tutamay kapaklıyma Sine süyem Bir tutamay kapaklıyma Sine süyem Емле кызларыннан Алинә музыка күллиятенең 3нче курсында укыганда Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшли башлый. Студент кыз өчен аена 7000 хезмәт хакы билгелиләр. Альбина исә җырлап беренче тапкыр 1000 сум гонорар ала. Алга таба ул гонорарларны җыеп барып, училищеның чыгарылыш кичәсенә мотор күлмәк сатып ала. Вероникага мәктәп чорыннан төрле конкурсларда катнашырга туры килә. Кайда диплом, кайда грамота ала, ә менә бер конкурста чынлап та гонорар түләнә. Әле нинди идегез? Йорт өчен зур кинотеатр була ул. Киләчәктә кызларга уңышларның зурысын, ә гонорарларның саллысын телик. Күтәрелә томан, бишек жарасыман, аңламың таңнар атқанында. Таңың таңыңнан жарам, туған яқының мұңан, шаңлап шишімәләр ағанда. Болашағым иле, емле инеш күле, җиләкле аланым хуш исе. Тугайларын гизеп, суларыңда йөзеп, сине генә яшисең. Aqdolqanlar o'ynay, ko'ngil seynib to'ymay, tavga nurlar gulga sepilar. Tolqonlardan eshik, ko'zim yashil eshik, tog'im sinida tebiralar. Tolqonlardan eshik, ko'zim yashil eshik,
Асылъярның да беренче гонорары гомергә дә онытылмаслык була. 2000 еллар башында Татарстан буйлап композитор Ганс Сайфуллинның Яшьләр җыены проекты йөри. Күп санлы җырчылар арасында әле яңа гына иҗат итә башлаган Асылъяр да була. Бер концерт өчен 1000 сум гонорар түләнә. Асылъяр 10 концертта чыгыш ясап җыйган акчасына кесә телефоны ала. Бүген билгеле чыгышлар өчен гонорар күбрәктер. Әмма чыгышлары өчен нинди генә хак сорасалар да, җырчыларның моңа хакы бар. Чөнки алар түбәннән, тормышның төбеннән үз сәләтләре белән күтәрелгән. Яратканың беләм, күзләреңнән күрәм, әйтмәсең дә аны сүз белән. Куеныңда эрим, сагыш зарыны белмим, назларыңнан ташып түгеләм. Күрәм, тик мин диеп алып сулашам. Синең белән генә, синең белән бергә, әкияттәй гүзәл тормышым. Яратканың күзләреңнән күрәм, йөрәк җылың анда чагыла. Сиңа тиңнәр булмас, синсез шатлык кунмас, җаным тәнем сиңа табына. Җиде күккә ашып, бәхетем син минем якыным. Җиде күккә ашып, бәхетем син минем якыным. Бәхетем син минем якыным. Бүгенге тапшыруыбызда хит парадта катнашучы җырчыларның беренче гонорарлары нинди булуы белән кызыксынабыз. Нинди эшләре өчен ничә сум булды икән ул? Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mine. Zülfiye нәрсе ол? Қоя.
Марсель, айда хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, айда хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Үпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Аерылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Хыянат ул җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Аралар üzülгән, өметләр киселгән, яшьләрең түгелгән, хисләрең изелгән. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Эльмира Нәгыймованың да җырчы карьерасы күпләрнеке кебек балалар бакчасыннан башлана. Әлфия Авзалова репертуарындагы Ак чәчәкләр җырын башкара ул. Мөгаенаның беренче гонорары да шушы җыр өчен булгандыр. Эльмираның спорт, карате юлыннан китү мөмкинлеге дә була, ләкин спортны күңеле кабул итми. Музыка мәктәбе, Казан көллияте, шуннан соң зур сәхнә, тамашачы мәхәббәте. Әмма тынычланырга ярамый, чөнки тамашачы таләпчән яңа җырлар көтә. Юл буенда сары роза, кызганмыйча тапталган, кемнең икәне шул кадәрле мәхәббәте тапланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, ғорур чәчкә, кемнең назлы бүләге,
özümü elle soңғы тілегі Сары роза, сені кімдер ташлаған Сүйгілім ташлар болғаш Неге сүйу башланған Сары роза, сені кімдер ташлаған Сүйгілім ташлар болғаш Неге сүйу башланған Юл буена ташлағаннар Затлы шешек розаны Сөйлеріне шул шешектей Сіз ташларға ризамы Сары роза, сені кімдер ташлаған Сүйгілім ташлар болғаш Неге сүйу башланған Сары роза, сені кімдер ташлаған Сүйгілім ташлар болғаш Неге сүйу башланған Сүйгілім ташлар болғаш Неге сүйу башланған Гүлүз Хабибрахмановның студент еллары да эш белән уза. Ул чорда кемдер каравылда тора иде, кемдер трамвай, троллейбус деполарында, ә кемдер фастфуд ресторанында эшли иде ди Гүлүз. Булачак җырчы шоу устасы вагон соклый. Тәүлегенә 1300 сум хезмәт хакы ала ул. Алдыңа куйган максатларыңа ирешү юлы әнә шулай бурмалы сикәлтәле инде ул. Бары тик каршылыкларны җиңә белү генә сине иң алдынга итә. Очрашулар көткән күңел Үз алдына моңлана Син дә миңа килер өчен Ашык әле соңлама Очрашулар көтәм юлларга карап Тизрәк эзләп тап сине мине Сагышларымны тарап Очрашулар көтәм юлларга карап Тизрәк эзләп тап сине мине Сагышларымны тарап Тапсин мине Көтә бит күңел көтә Бер күрүдә Танырмын мин Моңлы җаныма тиңне Очрашулар көтәм юлларга карап Тизрәк эзләп тап сине мине Сагышларымны тарап Очрашулар көтәм юлларга карап Тизрәк эзләп тап сине мине Сагышларымны тарап Очрашулар көткән күңел
Үз алдына мұңланам, сенден миңа келер үшін. Ашық әлі сыңлама, ұшырашулар күтәм, күтәм, күтәм юлларға қарап. Тизрәк ізләп, тап сені мине, сағышларымны тарап. Ұшырашулар күтәм, күтәм, күтәм юлларға қарап. Тизрәк ізләп, тап сені мине, сағышларымны тарат. Тизрәк ізләп, тап сені мине, сағышларымны тарат. Роман Плеханов бірінші гонорарын Сочи қаласында халықара конкурста катнашып ала. Суммасын искә төшерә алмадык, әмма Роман шул гонорарына ул вакытта меңнәрнең хыялы булган CD плеер сатып ала. Бүген исә лайыклы хит җырлар парадында Роман Плеханов чираттагы уңышына иреште. Сез тамашачылар хуплау нәтиҗәсендә аның 2 ярда җыры Октябрь җиңүчесе булып танылды. Котлыйбыз һәм яңа хит җырлар көтәбез. Ничек әйтим икән, мәхәббәт инде бүтән. Агып китсен сагыш, ярлар буйлап бездән. Йөрәктә ярату, дәва юк аңардан. Син яракта, син кулың, сус каршы ярдан. Яраталмам юк, яраталмам юк, яраталмам юк яңадан. Гөлкәдә сине, сөю каршы яллардан. Безгә түгел, без ятлар бүген, араларда томан гына. Arada tik ike yargına. Terezege jil kora eller son yeli. Birge utken miskiller yuqanıda almayı. Biz bakıcaydık, sular bulab baktık.
Кадерле дуслар, октябрьдә лаеклы хитлар алышы менә шушлайрак тәмамланды. Җырчы һөнәрен хөрмәт итеп, шагыйрь-композиторларның иҗат җимешләрен яратып тавыш бирүегез өчен зур рәхмәт. Сездән безгә шундый игътибар булганда яңа хитлар туып кына торыр. Сезнең белән бүген мин Илгиз Шәкуров булдым. Киләсе очрашуларга кадәр Мәйдан телеканалы белән бергә булыгыз.